Исәнмесез, хөрмәтле журналистлар. Без бүген татар галимнәре китабын тәкъдим итү буенча матбугат конференциясына җыелдык. Бүген бездә кунакта Үтәмешев Илдар Рөстәмулы, техник фәннәр докторы, Россия табигый фәннәр академиясе академигы, вице-президенты, голография белгече, татар галимнәр китабының җаваплы мөхәррире һәм төзүчесе. Бурханов Альберт Ахмаджанова, тарихчы археолог, Татарстанның татар төбәкчеләре оешмасы рәисе, Бөтендөнья татар конгрессының төбәкчеләр белән эшләү комитеты рәисенең беренче урынбасары. Без башта кунакларга сүз бирибез, алар үзләренең эшчәнлеген белән таныштыралар, аннары сорауларга һәм җавапларга күчербез. Илдар Рөстәмович, менә шушы китап турында сөйләсәгез иде, нинди максатта ул чыгарылды һәм анда кемнәр кергән, татар галимнәре дип аңладым. Пресс-конференция ике телдә бара. Төпле фикерләрегезне русчада әйтсәгез иде. Рәхмәт. Тырышырмын татарча, булмаса инде русча күчермен. Ну, безнең мин инде бу фән академияда вице-президент, аннары без тиздек бер шулдың татар академик фәннең үзәге, татарский академический центр Мәскәүдә. Ну, безнең нинди бер эшне тапшырабыз, инде техник эшләрне, проектларны тапшыра алмыйбыз, чөнки без инде олы кешеләр, аннары ул шунда клуб шикелле организация. Шуның өчен без уйладык инде ниндидер зур эш эшләргә, минем инде исполнительный директор, мин анда рәисе ул центрның. Уйладык инде бу монда китап чыгарабыз, безнең галим кешеләре турында. Безнең галим кешеләре инде бик күп, чөнки сез беләсез, татарның тарихы бик инде затлы, бик борынгы, Булгардан башланды. Иң беренче әкәмәт булды татар Волга Идел булгарлары ислам диненә керде. Ул аның инде вектор аның инде ничек анда развитие урысча әйтмешле күрсәтте. Бик зур эш булды. Аннары инде алар урта заманда, Алтын Орда заманында фәннәр эшләделәр, технологиялар булдылар. Беләсез инде Волга, Булгария, Булгаристанда андалар чыгардылар. Керамиканы, хәзердән дә технологиялар юк, чөнки ул бер дә бозылмый, аны ыргытсаң да ул җимерелми. Аннары инде без беләсез инде татар ханлыгын җиңгәч, усал Иван Грозный, ул татарларга шәһәр янында, су янында торырга рөхсәт бирмәде. Шуның өчен татарлар һәммәсе, күбесе авылларга качып киттеләр. Ну, сез беләсез инде, бик күп авыллар инде, шунда данлыклы авыллар. Мәчкәрә авылы, бик безнең авыл, минем андан чыгышым, минем дәвәтиләр. Аннары Ташкиче авылы, Марҗани авылы, тоже безнең туган авылыбыз. Башка авыллар. Анда инде татарлар яшәде. Но алар инде шунда изоляциядә яшәгәч, алар инде бик каты дин өйрәнделәр. Ну, дин булганда инде мәдрәсәләре булды, укыдылар дин, укыдылар тарих, математика инде элементарный. И 18-19 асырда иң шундай урысча әйтмәшле грамотный милләт татарлар булды. 80%, уйлагыз, ул заманда 80%. Шуның өчен татарларның бик шундай бик көчле потенциал сакланды. Пассионарный халык булды, чөнки алар сугышта да бик әйбәт, эштә дә бик тырыш, фәндән дә бик яхшы. Һөнәрләр дә бик яхшы белделәр. Аннары инде беләсез инде Пугачевның дигән сугышы булды. Ул шул инде крестьян сугышы булмады. Ул булды инде милләт сугышы. Чөнки анда булдылар татарлар, башкортлар, чермешләр, казаклар, калмыклар һәммәсе каршы килде. И бу Россия империясе җимерелмәс өчен Екатерина патша чыгарган бер указ, бөтен милләтләр, алар һәммәсе тигез булырга тиеш. Диннәре дә, аристократлары да һәммәсе. Шул замандан инде татарлар башны күтәрә башлады бераз. Но иң беренче ярдәм булды татарларга инде совет заманында, чөнки бөтен татарлар инде Чабата авыл кешеләре укый башладылар, университетларга керә башладылар. И бик күп инде техниктан да, медицинадан да, бөтен фәндән бик күп кешеләр чыкты. Но валдан да, алар күбесе дин кешеләре булды. Фәлсәфә кешеләре инде Марҗани шикелле, Курсави, Баруди инде
Кайым Насыри. Ну, анары инде техник кишилери чыкты, бек көп. Алар инде болдылар физикада да, математикада да. Сіз білесіз, инде Казан инде үшінші шәһәр біздің илдә. Казан инде ол соғыштан соң, анда бөтенесе бар мұнда. Авиацияда бар, электроникада һәммәсе бар. Инде шунда инде академияда тездик, Татарстанда тездилер. Инде шунда біз Татарстан булды бик куәтле. Экономик ягындан да, фән ягындан да, бөтен яктан. Ну, шу без инде ойладык бу китапны язырга, төзергә. Чөнки, ну, берничә статьяларны мин үзем яздым. Анда интернетта бернинди информация юк. Ну, күбесен инде интернеттан алдым. Ну, бераз редакция ясадык, чөнки аны бер стильдә язырга кирәк. 120 кеше монда килде, кирде. Ну, мин әйтә алмыйм инде шулар һәммәсе алар тигез, бар инде бик зур дәрәҗәле алимнар, бар инде кичерәгрәк тә, бераз күбрәк административ ягында. Ну, мин нәрсә әйтәсем килә. Безнең инде зур фән кешеләрен академик Нигматуллин, академик Сагдеев хәзер ул Америкада яши. Алар бик зур институтларның, фән институтларның рәисләре булды. Ә сез беләсез инде, Совет заманында ул институтлар бик зур эшне тапшырдылар. Теге крал ягындан да, гражданский ягындан да алар бик шундый, ну, бөтен космос программалары, Нигматуллин институт океанологии, ул анда инде диңгезләр, океанлар буенча инде фәннәрне булган академик Галимовна бу 3нче ел вафат итте. Тоже бір химический, бір институт, химия институты Мәскәүдә. Бар Германияда бір институтның директоры Сүняев, академик. Бик зур кешеләр, бик көчле кешеләр. Шуның өчен без аны инде аларның турында яздык. Инде стандарт энциклопедия шикелле без аны тезмәдек, инде күбрәк информацияны кертергә. Ничек алар тордылар, кая яшәделәр, нинди зур эшләрне тапшырдылар. Чөнки менә традицион энциклопедиядан да язалар, инде менә шунда кичкенә генә тарихы теге кабер ташы шикелле. Бу елда туган, бу елда үлгән, ну шундый менә академик ме профессор булган. Бер нәрсә башка хәбәрләр юк. Бездән без яздык, нинди кеше бу, нинди аиләдән чыккан, нинди эштә эшләгән. Бездә бу китапта без карамадык, нинди ул партия кешесеме, коммунистмы, динне кешеме, чит илгәме, революциядан качып киткән кеше, бөтенесен, туп-туры һәммәсен аермадык. Монда да бик күп безнең фән кешеләре, дин кешеләре. Чөнки алар инде безнең татарның инде рухын күтәрделәр. Аннары инде татар укый башладылар. Аны әйтмешә, инде татарлар шул дин кешеләрен күбесе дә тырыштылар рус телендә кертергә, чөнки алар техник университетларда укысын өчен, алар инде башка зур мәктәпләрдә алар рус телендә кертә башладылар. Алар монда бу китапта бер 17 кеше бар. Ну, нигә без аны бик күп керттек, ну, шулай инде бик файда булды. Аларны безгә инде менә шундый киңәш итте безнең мөфти Камил мөфти, сезнең Самиголин ия. Без аларны керттек, и бу китап безнең икенче яктан ялтырып башлады. Ту же самую мысль на русском языке про книгу, про то, сколько ученых вошло вкратце. По-русски. Значит, идея книги возникла у нас 2 года назад. Мы создали Татарский центр академической науки. Я являюсь председателем. Ну, вот у нас исполнительный директор Ренат Саберзянов. Ну, думаем, с чего начнем. Мы уже, как говорится, люди, как говорится, может быть, и ученые. Там у нас крупные ученые московские входят. Вот академик Нигматуллин, его брат. Ну, решили, что мы, естественно, какие-нибудь проекты технологические не можем реализовывать, потому что это требует определенной материальной базы. Но какую-то пользу мы должны внести, ну, хотя бы поднять престиж нашей татарской науки. Потому что наука, конечно, она сама по себе не имеет национальности, но есть очень достойные представители, которые показывают потенциал нации, которая развивалась вот в течение столетий, потому что татары — это очень пассионарный народ, и вот принятие ислама определило вектор развития татарского народа, который, в общем-то, ну, я думаю, он и сохранил свою независимость, самобытность и национальную идентичность.
Ну, сами знаете, в период Золотой Орды были большие проблемы. Там с татаром многое что было запрещено. Ну, какие-то были репрессивные периоды. Во времена Петра I такой же период был. Но во времена Екатерины II, после Пугачевского восстания, которое являлось фактически национально-освободительной борьбой народов России, она приняла указ, декрет, вернее, манифест, по которому все национальности уравнивались в правах, и языки, и религии, и представители аристократии, если они доказывали свой знатный род, то они, знатное происхождение, они, в общем-то, были легализованы. Но в XIX веке уже, конечно, были у нас очень известные просветители, Боруди, Марджани, Курсави, ну и многие другие. Здесь у нас в книге их 17 человек представлены как раз по рекомендации Камиля Хазрята. Вот мы их включили, и книга, в общем-то, стала совершенно по-другому играть, потому что мы показали, то есть единение всей науки, потому что в наше время, как и в древности, происходит синергия научных знаний, то есть различные области знания происходит их взаимное проникновение, скажем, техники в медицину, философию в технику, и все эти вот даже гуманитарные науки, они сливаются, так сказать, в общее научное знание, в том числе и религиозные знания, потому что сегодняшние духовные лица – это люди высокообразованные, даже имеют светские ученые степени, не только духовные. Это очень интересные люди, очень умные, очень разумные. И вот я расскажу, какая у нас была идея. Книгу мы запланировали в 2020 году, ну, в период ковида, к столетию образования Татарской ССР. Но, к сожалению, в общем-то, мы не смогли найти финансирование. Книга была тогда 270 страниц, сейчас, или 240, даже сейчас она 374. Затем, в общем, мы вступили в контакт с Татнефтью, но там у нас тоже не получилось, были определенные проблемы, даже определенные противодействия, но я не буду здесь говорить об этом. В прошлом году мы как бы вошли в контакт с духовными лицами, ну, в общем-то, в Казани это долго рассматривали, но я так понимаю, сейчас экономическая ситуация в стране не самая лучшая, но, сами понимаете, довольно серьезные события, которые, в общем-то, откладывают отпечаток на это дело. Ну, появилась дата вторая, конечно, мы не могли пройти мимо, и мы вот в заголовок книги, именно вот в шапку, включили 1100-летие принятия ислама. Я еще раз говорю, что это очень важное явление. Так как вот появление Советского Союза, я бы еще и поставил сюда 100 лет образования СССР, потому что эта эпоха была золотая и для татарского народа, для всех народов, потому что, в общем-то, начался бурный рост интеллигенции. То есть очень много специалистов высококлассных с мировым именем именно в этот период появились. И действительно, это люди были очень энергичные, люди бескорыстные, люди всецело отдавшие свою жизнь служению науке, своему народу. И вот когда вот вы посмотрите на эти портреты, вы, в общем-то, увидите, что это очень красивые, одухотворенные, благородные лица, которые, в общем-то, ну, сейчас не так встретишь, потому что, ну, очень жалко, что нет их, многих нет с нами, но, тем не менее, хотелось бы, чтобы мы о них помнили, и прежде всего не только мы. Многих этих людей я сам знал, потому что некоторые статьи я собирал по крупицам, обзванивал по телефону, просто некоторые не могли не написать, ну, некоторые не владеют компьютером, уже старички. Они присылали, просто надиктовывали мне вот по телефону. Некоторых я уже помнил из детства, потому что у меня отец тоже был крупный ученый, крупный руководитель. И он, в общем-то, с ними общался, и вот по памяти даже некоторые фотографии я брал, так сказать, из своих, из домашнего архива, который я еще школьником или студентом снимал у себя дома, там, может быть, там даже за столе на каком-то. Поэтому мы должны помнить об этих людях, потому что если нет стартовой позиции молодого поколения, то не будет и конечной цели. Это, как сами знаете, кто связан, в общем-то, с механикой, с баллистикой, с запуском ракет, что должна быть стартовая точка, должна быть конечная, иначе, так сказать, не будет вектора развития. Должны мы сохранять преемственность поколений, потому что это, ну, самое главное, потому что именно человек этим и отличается. Почему мы такую книгу? Мы обращались, ну, и в Татмедиа тоже, ну, нам, в общем, тоже так, ну, когда мы писали Шаймиеву, Миниханова, в общем-то, Мухаммедшину, ну, все нас, как говорится, по цепочке так переадресовывали. Поэтому электронный вариант – это хорошо, но ничто не заменит живой книги, тем более хорошо иллюстрированной, потому что книга есть книга. То есть люди должны читать, люди должны писать, тогда они будут грамотно говорить, излагать свои мысли, не смс-ками, не на гаджетах писать, а именно так. Это формирует мысль человека,
в общем-то, стабилизирует его, и тем он самым и будет отличаться от животных. А иначе мы просто перейдем к наскальной живописи, вот такой гаджетной, но только будем говорить на другом технологическом уровне. Человек должен, в общем-то, какие-то усилия затрачивать и излагать свои мысли ясно. Ну вот вкратце то, что вот я хотел сказать. Ну здесь помещено 25 институтов, очень интересные институты. Это институт океанологии, институт космических исследований, институт медицинской техники. Это институты, которые, по сути дела, руководили целыми отраслями Великого Советского Союза, потому что сейчас уже все разорвано. И вот даже само развитие науки сейчас идет. Идут какие-то гранты по урывочным каким-то небольшим темам. Чем они начинаются, чем они заканчиваются, где внедрение, где ничего нет. Просто люди где-то сорвали деньги. Ну, у нас в академии грантоедами их называют. Раньше наука развивалась не так. Раньше, хоть это говорят плановая система, мы охватывали в те времена все направления науки и говорили не то, что там кто-то чего-то предлагает, а говорили сверху, вот это надо сделать, такую-то ракету, такую-то бомбу, такой-то измерительный прибор, такой-то космический корабль, подводный аппарат, такую-то медицинскую технологию разработать. И вот это все делалось. И возможности были, в общем-то, созидать у всех, потому что, ну, было финансирование, и в рамках этого финансирования еще люди могли заниматься инициативными работами, делать какие-то будущие наработки, потом они включались в план, они их реализовывали до конца. Ну, вот здесь еще есть вот Институт экономики. Ну, как-то некоторые оппоненты нам говорили, что у вас тут вот люди появились. Вот в Институте экономики директор Руслан Гринберг. Ну, почему он, как говорится, Гринберг, татарин, не татарин? Он по матери татарин, знает татарский язык. Сестра вообще говорит великолепно. Но как мы можем этих людей исключать? Это же тоже наше, как говорится, достояние. Есть генерал Карбашев, тоже на него указали. Но это величайший ученый, военный инженер. Начинал с японской войны. И, да, и кончил, в общем-то, ну, сами знаете, он в Маутхаузене, он трагически, в общем-то, погиб. Жестоко его убили фашисты. И он был крашен, да, он был не мусульманин. Но наука, она, как говорится, и религиозная, и нерелигиозная, и внеконфессиональная, и конфессиональная. То есть наука, она едина. Наука – это истина. Ну, что еще хотел сказать? Ну, тут есть еще два у наших новых академика. Это вот два автора, которые сделали вакцину от ковида. И оба оказались татарины. Один директор института полимелита, а другой – центра «Вектор». Вот так что вот у нас очень много. Много было таких людей, которые не имели степеней научных, но руководили крупными программами, развитием вычислительной техники. Как например, сейчас я забыл имя. Ну вот этот человек, он происходил из знатного рода. Дартман был такой, знаете, был поэт, золотопромышленник, он его внук. И он поступил... Ромеев, да, вспомнил. Значит, естественно, его наследникам досталось очень по полной. Даже вот этого генерального конструктора, директора, создателя самых перспективных вычислительных средств, его даже, в общем-то, исключили из университета, он даже не имел высшего образования. Вот сейчас, вы, наверное, знаете, всегда по телевидению показывают ракету «Искандер», ракетный комплекс. А «Искандер» произошло от слова «Искандерыч», как называли его в организации. И вот это имя вот прилепилось тогда вот к этому названию этой ракеты. Ну вот так вкратце я хотел бы сказать, потому что тут обо всех не скажешь, просто каждый человек, он, в общем-то, заслуживает определенного внимания, и мы должны о них помнить, как мы помним о своих предках, и нам много поколений надо запоминать, потому что, ну, это наше достояние. Не надо себя считать, что мы стали умнее. Ну да, у нас как технологические возможности больше. Но те люди были, ну не то что умнее, они гораздо мудрее были. Поэтому они знали, что делали. И самое главное, они оставили такое богатейшее наследство вот, в виде своих результатов научных исследований. Ну, я думаю, что наш татарский народ будет и впредь порождать таких гениев, таких талантливых людей, пассионарных людей, и мы будем достойно нести это знамя, потому что без бекзур милләт, без бу илне тездек, бийек Россияна, алтын арданы, шуның өчен без
Бірінші болырға тиіш. Татары народ уникальный, потому что они есть везде, они по всей России, они имеют очень мощный мусульманский фактор и влияют очень сильно в мусульманском мире, очень авторитетны. Татары авторитетны в тюркском мире, поэтому мы должны это все использовать для блага нашему народу, ну и для блага всей нашей большой страны. Благодарю за внимание. Бик зур рахмат сезгә. Әлбәттә, Ахмеджан, сез бу китапны карап чыктыгызмы? Тарихчы буларак, сезнең нинди фикер калды китаптан? Біріншіден Ирактан башлап bu kitap турында да айтам хәзер. Чит илләргә барганда или башка төбәкләрдә күбрәк башка милләтләр белән сөйләшкәндә безгә һәрвакыт әйтәләр. Татарлар иң матур халык, кызлары чибәр, җегетләре батыр. Бу фән милләте, бу дин милләте, бу китап милләте һәм башка. Ләкин татарларга бердәмлек кенә җитми. Шуның өчен бу китапта менә бүген презентация булганда минем менә Эдуард Салманович Кульпин Губайдуллинның оныгы бар иде дустым. Алтын Урда китабы чыгарды. Бер вакыт, кайсы вакытта ул татар җигите булгач, Казанга килсә аны москвич дип әйтә торган, Мәскәүле. Мәскәүдән әйтә торганнар татарин дип. Мен әйтәм, Эдуард Салманович, син менә уртада туктадың. Шуның өчен бу урта булмас өчен, берләшү өчен безгә бүлмәскә кирәк татарны Мәскәүле, Себерле, Казанлы һәм башка. Ул фән арасында да галимләре дә бар. Достык җитми безгә. Бу китап турында әйтәсем килә нәрсә? Беренче сүз әйтеп китәм дә, беренчедән әйтергә кирәк, менә Илдар абый монда килеп сезгә таныштырып китте, үзе фикере белән уйлап чыгарган бу китапны. Ул давно назрел дип әйтергә була русларга, рус телендә. Иртәгә мин командировка булам, үзем өчен шунча булып кызганыч булып булмый. 80нче мәктәптә Роберт Миясаровичның мәктәбендә Каюм Насриның исемендәге мәктәптә 80нче сәгать 5-тә да. Сез презентация, чын презентация үткәрә. Без аны конгрессда да соңрак үткәрәчәкбез дип планнар бар. Бу китапны нигәндә үткәрү дөрес дип уйлыйм. Чөнки бу мәктәп Каюм Насри мәктәбе булгач, Каюм Насри ул чынлап та китап кешесе, күп китаплар язган, халык мәгарифтә системасы эшләгән. Шуның өчен бу китапның нинди зур. Мин менә үзем беренче энциклопедияда үземнең фамилиям чыкканы бар. Шуларның арасында күбесе. Менә мондый китапны чыгару бик зур дип әйтәм, чөнки рус телендә булса да, аны татар теленә тәрҗемә итәргә кирәк. Ләкин әле бу тулысынча бөтен галимнәр кирмәгәндер. Монда 121 кеше мин санадым, дөрес микән? Шул чама. Монда әйтеп китәсем килә. Менә татар халкының ислам динен кабул иткәч, безнең милләт үзгәрә. Ул төркиләр заманыннан башлап. Беренчедән ислам бу безгә мәгариф системасына кертә, язма бирә, фикер, философия бирә. Һәм безнең Төрки, Иран, Гарәп, ислам цивилизациясының бер бүлеге булып калабыз. Без зур бүлеге. Менә күптән түгел әле Иран посольствосында булганда, шуның турында Иран посолы да шулай дип әйтте. Татар халкы чын ислам милләте. Чын милләте. Чөнки без төньяк ислам цивилизациясының форпосты. Бер яктан бу, икенче яктан без хәзерге Евразия, Россия цивилизациясының тоже бер зур, бер төге дип әйтергә була, даже бер рус халкы белән, фин халкы белән һәм төркиләр арасында без беренче булып торабыз. Чынлап та революция кадәр татарлар иң укыган халык булган, билимле халык булган. Шу аны без беләбез, ләкин советлар чорында бер яктан безнең милләт күтәрелгән, икенче яктан безнең гарәп телендә, гарәп язмасы белән без күп нәрсәне югалттык. Безнең гасырлар арасында 3 тапкыр алифба алышу бик җиңел булмады. Бу китапны карап чыктымда, менә беренчедән әйтә башлам, Болгар чоры, Алтын Урда чоры һәм Казан ханлыгы чоры бик бөек безнең фәнгә. Шул вакытта без күбрәк ислам дәүләтләре белән безнең галимнәр барганнар Урта Азияга, Иранга, Гарәп дәүләтләренә, Кытайга шунда укып, өйрәнеп кайтканнар һәм монда килеп бездә дә укыганнар Урта Азиядан күбрәк. Шуннан соң әйтеп китәргә кирәк, Казанны алгач, Казан безнең дәүләтчелектән, безнең дәүләтләр күп булган, бер-берсен бик яратып бетмәгәннәр, сугышканнар үзләрен, шуны башкаларның белән инде мөмкинчелек алып, үзләрен безне басып алганнар. Ләкин 17нче гасыр безнең бик авыр вакыт. Бер яктан Казан алынган, икенче яктан
Көнбатыш татарларының да хәлләре начарлана башлый, алар Россия белән берләшсәләр дә, ләкин шул вакытта без борынгын әйтәбез, Мәүлә Колый, Сарай дип әйтәбез, инде Сарайлы, һәм 17 гасырда безнең галимнәр бик күренмәй, кризис башлана, шуның арасында менә без быел гына Питрәчтә зур конференция үткәрдек, 2 китап бастырып чыгардык, һәр җыентыгыда Мәүлә Колый дигән безнең бер зур галим, менә ул безнең Казан ханлыгы белән һәм Екатерина заманындагы татарларның яңа ренессанс башланган берләштерү кеше. Менә моның без тарихын, аның тормышын һәм аның мирасын өйрәнергә кирәк һәм бында аның хикмәтләре без бастырып чыгардык. Бу элек чыккан 90-чылар китапны яңадан бастырып, тиражын күбәйтеп, яңача бастырдык. Менә 18-нче гасыр монда Илдар абый бик матур гына әйтеп китте, Екатеринадан соң безнең татарга рөхсәт бирсәң бии дә, җырлый да һәм и так далее. Монда татар сразу безнең. Менә бу китапның нинди? Бу китапта мен карап чыгарыйм 3 төрле, 3 бүлек, 3 группа төркем галимнәрнең әйтергә. Беренчедән безнең 30 имәнедән башлап Мәрҗани, Курсави, Баруди, һәм Каюм Насыри, һәм бик әле күптән түгел генә быел без конференция үткәрдек Сорманда. Безнең Мурат Рәмзи яңа фамилия килеп чыкты, ул гарәп илләрендә яшәгән Кытайда. Бик кызык кеше, анда конференция үткәрде, менә Илдар абый анда катнашты, Ишан Расулев. Аларны әйтермен, мен моны әйтәмен яңгына. Иша, Расулевлар инде алар күп, мин аның бөтенесендә фамилиясын, бу китапкалар бөтенесендә кергән, бу безнең дин әһелләре, ләкин алар мәгърифәтче һәм галимнәр. Менә ул беренче. Шуның өчен Илдар абыйга бик зур, безнең тарихны онытмаган, тамырны күтәргән. Икенчедән монда совет чорындагы безнең зур атаклы галимнәр. Ул әйтеп китте инде. Безнең Раваль табыйлар турында, Валиевлар, бик менә безнең пединститутны бетергән физик, алар икесе дә Мәскәүдә Калушки метросында бар институт космических исследований. Аларның җитәкчеләре икесе дә татар, зур эшләнгән кешеләр. Алар мине укыттылар фестивальдә. Икесе дә. Монысы шул. Менә ул группадан да Нигматуллин да керә һәм башка совет чорындагы зур галимнәр, и Казандагы галимнәр дә монда керә. Безнең мәсәлән монда кергән, и монда хәзерге галимнәр бар, чит илдә, Америкада яшәүче һәм безнең Татарстан галимнәре. Правда, алар бик күп кергәннәр. Мирфатык Закиевны күрдем мин анда, Салаховны, президент Академия наук, Мазгаров та бар анда, Ким Мугаллимович кергән. Шундый менә галимнәр төрлесен, берсе чиновник дип әйтергә була, от науки, икенчеләре чынлап та эшләүче галимнәр, практиклар. Ләкин бу эшне алга алып барырга кирәк. Бу китапның бәясе шунда әле. Казанда күп кеше аңлап бетмәде, нинди китап икәнен. Мәскәүдә чыккан китапларны без кайсы вакытта аңлап бетмәйбез Казанда. Ләкин Мәскәүнең инициативасы зур, менә бу эшне алып барырга кирәк. Чөнки безнең энциклопедиялар, татар энциклопедиясендә күп галимнәр бар. Менә шуның өчен монысы бер әйтеп китәм. Икенчесе менә без быел менә Илдар абыйга бик зур рәхмәт. 1100 еллык исламны кабул итү зур тантаналар үтеп бара Казанда һәм республикада һәм читтә яшәүче татар компактны яшәүче тарихи татарлар җирләрендә. Шуның арасында менә бу китапка кергән, мин әйтеп киттем, беренчедән менә Рәмзи Мурат, шуннан Баруди турында беренче конференция үтте. Без инде үткәрдек беренче конференция Чувашиядә, Пензада, хәзер иртәгә булачак башлана Касимда. Безнең 1100 еллык кабул иткәнгә без шәхесләрне искә алып, матур итеп конференциялар уйлап, аны Башкортстанда да үткәрдек. Әле күптән түгел генә Свердлов өлкәсенә барып кайттым, анда ислам һәм татарская культура на Урале дигән конференция үткәрдек. Менә шундый зур эшләр эшләнә. Безнең менә мин инде бер яктан үзем галим, икенче яктан төбәкчеләр белән эшләргә туры килә, конгресс белән. Ләкин безнең әле менә галимнәр белән төбәкчеләр бергә эшләсәләр, безнең эш алга китәчәк. Безнең күбрәк галимнәр шәхес буларак зур кешеләр, бераз эгоизм нәрсәсе зуррак, һәрберсе үзе турында гына уйлый. Менә бердәмлек җитми, ул да анда да. Шуның өчен менә бу эшне алга алып бару өчен мондай китаплар кирәк һәм конференциялар. Мин менә шуны гына кыска әйтәсем килә, кирәк булса өстәрмен. Былтыр менә без үткәргәнек, мондай китәргәнек, Тенишевка багышланган. Безнең юнәлеш булырга тиеш 2. Беренчедән без гомумән татар тарихы һәм безнең мирасны өйрәнергә, археология, архитектура, эпиграфика, архивлар
һәм татар авылларының тарихын, чөнки татар авыллары юкка чыкса, безнең милләтнең төп нигезе югала башлый. Чөнки авылда мәчет булса, авылда мәктәп булса, авылда татар теле булса, без сакланып калачакбыз. Икенче, бу шәхесләрне күтәрү. Чөнки безнең менә без күбрәк беләбез Тукайны, чөнки Тукай совет чорында күтәрелгән кеше, аны язып чыгардылар. Ул аның премиясы да бар. Каюм Насыйрины без беләбез, Барудиларны беләбез. Ләкин безнең әле күп беленмәгән шәхесләр бар. Аларны табып, исемен, тормышын өйрәнү, иҗатын, аларның мирасын, нинди файда китергәннәр, һәм аларны искә алып мемориаль токталар, һәйкәлләр кую. Менә бу былтыр без Свердловск өлкәсендә булганда Җәлилгә Серов шәһәрендә әле күптән түгел яңадан аны төзәттеләр. Һәм Екатеринбургта Җәлилгә куйдык һәйкәл. Менә күп кеше безгә килеп әйтә, Җәлил что это, татарин? Беркем дә аны белми. Күбесе читтә белмиләр. Шуннан менә Габдулла Тукайга Чиләбедә куйдылар һәйкәлләр, Җәлилгә. Анысы да бик зур эш бара. Шундай эшләрне алып бару, менә мин үзем Чиләбе өлкәсендә туып үссәм дә, ләкин быел безнең мин укыган мәктәптә шәхес минем үземнең дәвәти бабай дип әйтәбез безнең якта 140 яшь репрессиягә икән. Менә быел без аңа мемориальный токта куябыз мәктәптә. Ул тоже менә шундай эшләрне китерү, конкрет эшләр дип әйтергә була. И менә монда Илдар абый әйтеп китте Карбышев турында. Без бит әйтик әле күптән түгел термин крашен дигән термин китте ул политический яктан, сәяси яктан. Генерал Антонов, Чуйков алар берсендә бер вакытта да Сталин бабайда кемдәләрне башка милләт дип яза алмаган. Алар әйткәннәр, без татар дигәннәр, без крашен татары, без татар. Шуның өчен крашеннәр дә безнеке, мусульман да безнеке, галиме дә безнеке, мулласы да безнеке. Шуның өчен менә Илдар абыйга бундай китапны чыгарып һәм Казанда презентация үткәрү, мин бу бик зур вакыйга дип әйтәсем килә. Безнең фән генә түгел, мәгарифкә дә, мәдәнияткә дә һәм башка. Бер тапчыш, сораулар булса, журналистларга сүзне бирик. Кызыксындарган сораулар бар кибардыр. Иң беренче күпме тираж белән чыкты? 500. Менә мин өстәп китәм, бу китапның 500 бигәз инде, ул күп түгел. Бер яктан академический зданиягә ул җитәрлек дип әйтергә була, ләкин ул таралып бетәчәк. Шуның өчен моны дәүләт аркылы, менә Башкортстанда күп китапларны чыгаралар, дәүләттең финансиры. Бездә дә Татарстанда җитми. Бездә татар халкы бик актив халык булса да, без күбрәк личный үзебезнең шәхси инициатива белән чыгарабыз. Монда да бу китапны финансировать иткән менә Илдар абыйның әйтеп китегез үзегез. Менә реальный спонсоры мулла кешесе. Имам Хатип. Имам Хатип, Магалим, Хузин Фатих Муратович. Менә монда кешеләр Ул безнең инде белгән мулла. Ул яшь кенә кеше, 38-дәме, шулайдыр. Ну, безгә яшь ул күренә. Без аны бер ничә мәртәбә, 1-2 мәртәбә чакырдык. Ул бездә без һәр елны уздырабыз инде арбахларга. Коръән укытабыз һәр елны, бәлки 2 мәртәбә дә укытабыз. Ну, безне белгән кешеләргә. И мин аны шул китап турында сөйләдем. Ул мине таныштырды Камил хәзрәт белән, аннары Җәлил хәзрәт белән, ну, сездә Казанда эшли ул. Ну, инде Илемтәдә булдык, аннары инде мин әйттем, бер нәрсә булып чыкмый инде вакыт уза. Хәзер инде менә 1100 еллыгы инде килә. Бер көнне ул мине чакыра мәчеткә, ну, мен 2 мулла белән сөйләшәм, нәрсәдер китап турысында алар миндән сорадылар. Аннары ул миңа шалтырата, кил әле менә, кая, очрашабыз. Ну, әйтә минем йорт янында. Ул килде машинада, и миңа конвертта бирә. Шунда ярдәм. Бер недель, бер сүзсез. Мин әйтәм, кем сиңа биргән? Ну, мин сиңа әйтмим. Ну, менә шул. Аны белде инде, менә. Шунда менә, бик зур эшне эшләде. Аңар инде бик зур рәхмәт. Аннары ул менә монда килгәч, узган атна 2 атнамы, сездә инде бәйрәм булды. Булгарда Казанда конференция булды. Шул муллалар җыелды бөтен дөньядан. И ул бөтен муфтиларга бу китапларны бирде. Һәм менә минем дустым, сезнең президентка Миниханов. Бик зур рәхмәт аларга. Микрофон әйтегез, сорауны. Син бик микрофонга. мөмкин булса бер генә нәрсә өстәмә буламы? Ние? Юк, мин
Sorayım. Менә biz Илдар абый утыра безнең алда. Илдар абый бит үзенең биографиясы да кызык, ул китапта бар анда. Илдар абыйның, во-первых, тукымын алганда, мин менә вакытында 99 елда беренче тапкыр Кукмарага барып, анда археология казу эшләре алып бардым. Һәм Мәчкәрәдә хәзер бик атаклы мәчетне беләс Таштан. Шулның беренче тапкыр мин нигезләрен казып, Алтын Нурда һәм соңрак чорларның материалларын таптым, һәм агачтан трубалар таптым, һәм керамика трубалары. Шул вакытта без беренче тапкыр бу мәчет турында күтәреп чыгардык, һәм бу мәчетнең тарихын укыганда минем өчен килеп чыкты фамилия Утямышев. Менә Равил абыйның, Илдар абыйның шул тукым кешесе, аның бабалары әйме. Алар бит мәчет төзегәннәр Удмурт милләтенә дә, аларны мусульманлаштыру процессы кергәннәр, безгә кушылган. Казан артында шуның өчен күп марилар, чирмисләр, арлар, удмуртлар әкренеп татар милләтенә кушылып, исламга күчкәннәр, һәм безнең канда ул милләтләрнең дә куануга дип әйтергә була. Алар шуның өчен безгә якын карыйлар. Илдар абыйның менә ата-бабалары шул зурны эшләгәннәр, чөнки сез Мәчкәрә авылын беләсез, аны кайсы вакытта Маскара дип әйтәләр, татарчада Мәчкәрә дип, берсе әйтә Маскара дөресрәк языла дип исеме тарихта, андый татар телендә дә бар икән, ул мин аны күрдем. Бик кызык авыл анда, Кукмара турында китап чыгарганда, ул вакытта игътибар итмәдем, ләкин ул авылны өйрәнеп чыкканда, Утямышевларның фамилиясы, шуннан Илдар абый монда килеп, район белән сөйләшеп, Утямышевский чтение шикелле яшьләр өчен бик матур нәрсәләр үткәреп йөри. Һәм анда сез беләсез, Мәчкәрә авылында балалар детдом интернаты бар, инвалидларга. Шуларга бик зур ярдәмнәр күрсәтелә. Һәм бу авыл атаклы авыл, чөнки сез беләсез, безнең берничә шундый Тош, Әтнә районында бар шундый мәчетләр борынгы. Чөнки Мәрҗани заманында эшләнгән бу таш йортлар, бу бит 1780-90 елларда төзелгән мәчет һәм мәдрәсә. Ул якларда шуның өчен Илдар абыйның канында мурзалар һәм сәүдәгәрләрнең тукымыннан чыккан дип әйтсәк дөрес булыр, чөнки ул фәнгә бару булай гына килеп булмый, ул гена дип әйтәбез, геннар ничектер бирә. Кайсы вакытта һәр кеше үзе уйланганда тамырын табасың, ата-баба моның белән булган, уйлана башлый, кеше 50-60 яшьтән уйлана башлый. Ничек дөрес уйландыммы, ничек балаларны тәрбиялием, ничек кайсы якка минем эшләрем бара, мин дөрес яшимме, һәм кешеләр 40 яшьтән соң телефоннан шалтыратып, миңа көндә җавап бирергә туры. Менә мин пенсияга киттем, хәзер китап язасым килә, ничек аны язарга кирәк. Беренчедән мен әйтәм, акча кирәк табарга, икенчедән акыл кирәк язарга. Аның белән эшләргә һәм архивларда утырырга кирәк. Шуның өчен менә һәр кеше үзенең тукымын искә ала. Илдар абыйның мондый матур китап чыгару һәм Татарстан белән элемтәдә тору, ул бит патриот безнең татар милләтенең дә, татар республикасында, безнең күп Мәскәүдә яшәүче һәм башка регионнарда яшәүче рус регион дип әйтәбез, хотя ул тарихча дөрес түгел. Хәзерге Евразиядә, Россия территориясендә яшәүче безнең күп галимнәр булай итеп тыгып карасаң, бөтенесенең йөрәгендә татар милләтчелеге, татар психологиясы бар. Просто аларны уятырга кирәк. Без менә карагыз, әле күптән түгел генә безнең апалар балаларны алып кайта торганы авылга һәм татарча өйрәнеп торганы. Хәзер балалар килеп шәһәрдән әбиләрне русча өйрәтеп кайталар. Менә ул телне күтәрүдә, менә бу тел бетсә дә, самосознание теге, менә үзең аңың бетмәсә, милләт тә бетмәй. Миллион гай дөрес әйтәсез. Тагын сораулар бармы? Siz менә бу хезмәтегезне тагы алга таба да дәвам итәчәксезме? Ну, дөрес әйтте. Продолжение следует. Беләмен дә, аңладым. Иң беренче, дәртең булса да, акча булмаса, бер нәрсә чыкмый. Шуның өчен без инде башласак, аны бик каты акча турында уйларга кирәк. Аны бер ничә том чыгарып була, шунда урта тан да тирән тарихтан казырга бик кызык статьяларны да табып була. Икенче том чыгарып була. Аннары безнең инде зур инде шундый рәисләр булган, директорлар, шундый заводларның, институтларның алар турында да язып була, чөнки алар бик дәрәҗәле кешеләр. Ну мен ишеткәнем бар, менә безнең бик күп хәрби кешеләр булган, генераллар, офицерлар, каһарманнар, аларның турында да язарга бар. Бер китап каядыр Петербургда чыккан, ну менә шундый менә серияны чыгарга кирәк, менә шундый безнең затлы татар кешеләре, язучылары,
рәсемләре, Музыкантлар. музыкантлар инде. Ну, мен өйдә улаган, менә быел белмим ничек булып чыгады. Бездә бик инде бик шундый яхшы дәрәҗәле рәсем булган ди. Абдулхак башымдан чыга. Абдулхак Хуснуддинович. Ул сугышта да булган ди, танкист, Германия кергән ди. Аның бик шундый монументальный, шундый живопись булган ди. Аның быел 100 еллыгы була. Мен уйлыйм иде. Ничектер безнең дә вәкиллек белән дә сөйләшергә, шундый бер кичкенә выставка ясарга, инде бер кичәсен уздырырга. Белмим ничек була. Дөресендә әйтсәң дә, кем белән сөйләшмәсәң дә, алар ничектер был вакыйга керде, икенче чыкты. Ну, без инде Аллага шөкер, без бу китапны күтәрә алдык. Но һаман надо режимда эшләп булмый, чөнки ул инде сезгә сузылган кол белән инде ул дөрес эш түгел. Ничектер аны кирәк инде рәтләргә. Аннары без мен инде мурзаларның, Москва мурзаларның җитәкчесе. Мен инде уйлыйм яңа китапны чыгарырга. Безнең теге мурзаларның әйлә тарихлары. Бөтен тирәндә и башка яклардан караган нинди кешеләр бу әйләдән чыккан. Ата-аналар, бабалар, апалары, энеләре һәммәсе ничек булды. Мин бер кичкенә генә, 20 биттә инде бер йөзләп фотография ясам сезгә җибәрермен. Шул безнең әйлә турында яздым. Анда бик кызык кешеләр булды, разведчиклар да булды, теге сталинский конференцияда да КГБ эшләгәннәре да булды, врачлар булды, инженерлар булды. Компьютерщиклар бик кишле, ул заманы компьютерщик, хәзерге түгел айтишниклар. Ул бик кызык эш, аны белергә кирәк, чөнки безгә бу кешеләр белән горурларга кирәк. Чөнки ул кешелекле эш. Илдар абай, мен уйлайм, өметләнеп яшәргә кирәк. Беренчедән кулыгызны төшермәгез, чөнки беренче адым, беренче кирпич салынды. Ул мин менә үзем дә шулай бер мероприятиене үткәрәсең, варыйсың, акча юк, тегесе юк, икенчесен уйлап башлыйсың, иртән торасың да китапны бит менә хатын-кызларның иң бәхете балаларны дөньяга китерәләр. Без галимнәр бит безнең өчен китап, шуның өчен бер хәзер инде, конечно, бер балалы кешеләр күбәйде, бездә андый булмас түгелләрбез. Китап, чыннан да әйтәм, кеше һәр заман эшләргә тиеш. Эшләсә ул картаймы, акыллы да бетмәс. Шуның өчен дөрес әйттегез, аны һаман эшләргә кирәк, уйларга кирәк. Аны хәтерлисең дә һәммәсен. Аны тренинг кирәк, мине эшләтергә кирәк. Ансы дөрес. Тормышы да кызык була. Аны тик кенә ятып. Алмаз абайның. Әйтегез әле, Кулгали койда туган, койда үлгән турында төгәлрәк белешмә бармы, юкмы? Чыганакларда. Мен дөресен әйткән Кулгали белән махсус шөгыльләнмәдем. Монда бер генә момент үземнең фикер, кемгәдер мавыштык шамас, аны без бит Болгар галиме дип әйтәбез. Ләкин мин әйтәләм, что ул вакытта, шул вакытта 9-10 гасырларда безнең Төркия халыкларының арасында күп галимнәр төрле милләт үзенекенә тарта. Баласа, Гунины, тегене, үзбәкләр, таҗиклар белән сугышалар. Вот. Кулгалинең инде тамырлары огызларга һәм Хорезмга да килеп җитә дип әйтәләм. Но ләкин Болгар чоры туры килә шул вакытка. Аның мин карыйм портретларында, уна скульптурада ул күбрәк Хорезм ягына тартыла, антропологиясы да. Ләкин безнең Болгар чорында ул төрле милләтләр кушылып, безнең Болгар цивилизациясына аның тарихи файдасы күп килгән. Аның мин Кулгали белән махсус шөгыльләнгәнем юк, шуның өчен әйтәлмим детальләрен. Мен бер җирдә бер чыганакта укыганым бар, шулай бер 10 җөмләдер ул. Кайдан? 10 җөмләдер элеккеге бер китаптанмы каяндыр үзек. Әйбәт, ул Зәй тамагында туган һәм шунда кайтып үлгән. Инде дөньялар гизеп Ул ниткән. вакытта бит күчмә огызлар да, кыпчаклар да һәм башкалар да күчеп йөргәннәр. Зәй, Зөя бер тамыр бит, елга дигән сүз. Юк, менә безнең авылында туры килә, әйме, ул тирәгә, Зәй тамагына. Ато менә безнең бик кызык нәрсә бар. Галимнәрне әйтеп тормыйм фамилияларын.
кемдер исән, кемдер юк. Безнең Ибн Фадлан турында язганда, булай дип әйтәләр. Менә Ибн Фадлан килгән бу районга, бу авыл янында булган. Болгарга килгән, Биләргә килгән дип бәхәсләшү, или Казанны алганнар 12-сендә, 15-дә, ул бит сотни ветам. Болгар Ибн Фадланның делегациясе килгән Болгар иленә. Болгар иле, то есть Болгар халкына ил дигән сүз, это эл, мари эл, ул элеке транскрипция буенча беренче Төрки халыкларда ил дигән сүз, ил дигән халык дигән сүз. Шуннан унда җиргә әйләнгән. Йортка инде. Кызыгы шунда, ни өчен минем теге ниндидер бер күтәрелү күңелдә барлыкка килә. Хәзер аны авыл кырыеннан үтә Мәскәү, Пекин юлы. Шунда күрәсе килә, әгәр дә ул факт дөрес булса, әйбәтсез Кылгали ватанына килеп кирдегез дип, зор итеп язып куеп булыр иде дип, горурлык хисе барга килер иде һәр кешедә, һәр җирдә. Анысы Мәчкәрә дигәндә, сугышка хәтле Чаянның, мин бит Чаянда эшлим инде. Чаянда Мәчкәрә авыл клубы турында язылган бер шигырь бар. Ул һәрвакыт бикле. Ул шушы мәчет бинасында булмады микән ул клуб? Инде ул шулай була бит, һәр мәчет. Не, бикле зарланып язалар. Шигъри юллар. Бу бит Кумага әйтәлмим. Единственное кино төшерделәр бит әле Мәчкәрәдә. Анысы белән. Мин ул мәчетне күрдем, кызыксынып карадым. Чөнки ул шигъри юллар язылган байтак. Беренче мәчет булган. Ну Тош мәчетнең шунысы соңгы. Тош мәчет бу. Тош мәчет ул Зуранда мәдрәсәдә булган. Ул бер аны хәзер күтәрделәр. Безнең Татарстан дәүләтенә бик зур рәхмәт моның өчен. Чөнки мондый безнең мәчетләр бик күп түгел, ул тарихи һәйкәл. Biz bit bir yönelişine karaganda historika kültür nasi diye biz tarihi medeni miras. Şunun karaganda 4 yöneliş. Birinciden arkeologiya heykelleri, ikincisi kabir taşları, epigrafik, üçüncüsü arkitektura. Bu mana dini ile gражданский diye ayttık heykellerinin bizning Tatarның kübrek ağaçtan işlengen. Bu taşlar bir küp tügül. Bu mana Bulgar çöründe praktiskalar yok. Altın Orda çöründe kübeye. Россия çöründe dağlar var. Taş obyektler saklanalarını restavrasiyada etip ola, kullanıp da bulda. Bizning mana bunday saklanıp kalgan heykeller nerse kerak milletke, bizning Tatar Respublikasına da, Tatarstan Respublikasına, Tatar milletine de hem başka. Birinciden biz Kazan'a umtulu, Tatarlarına tügül, çitten kelgen kişiler de biz birinci yöneliş bu etnoturizmni, to есть bizning respublikanın bu gurub adetlerini, milletini ko'rsatuv için bu heykellerde gerek hem başka obyektlarda. İkinciden biz yaşlarını terbiyelev için, tuğan yakını, tuğan yerini tanıv için hem yaratу için yaşlarga da bu tarihi heykeller gerek. Çünkü biz Qaysaqda patriotik deb aytganda birinchi topqir o'ylabız harbiy patriotik turida. Lekin o bu şun dürüstlük полностью nechigara getirgan. Dürüst bir yaktan, ikinci yaktan bütün temani raskırıva etmeyi deb aytarım. Bizga birinchi chiratdan bolani tarbiyalari kerak, atiyanini yaratırga. Şul tuğub o'sgan uramni, maktabni, rayonni, respublikani, ülkeni, şundan sonra zor devletni yaratuv. Devlet bizga yaxshi qarasa, biz onu bek yaratamiz. Birinchidan yaxshi ishlaymiz. Ul bolaga aytasan, masalan, sen sobaniki, sen zay yog'idan nechik nachar o'qiysan, sen yaramay bulay bit. Shuning uchun maturity o'qi. Kerak bo'lsa bu yigit endi sug'ishga borsa, sug'ish kerakmi bir kimga da. Shunda Musa Jalil şekilli hem başka batırlar şekilli o'zining vatanını yaratıp ömründe verilgen mümkünler tuttu. Ana şul şiir arkasında benim kızıksını tuğa Meşkere turunda. Hem elbette bu bina bir kızıksındıra. Şuna göre min... Cevap verelmeyim. Men sizga bir taqdim bilan chiqam. Ayda bir boş vaqt topib birga borib qaytaylik da Meşkere'ge. Men senin bilen tilese koya bir gariza, bir kızık, bir rahatsızlığın bilen yürüyor. Sadece Kazanak'tan yürüp çıkalabız yok. Olmaz abi bizning vaqt Bunda yazırız yine şiirlerini ya da. bergan. Anara Siz anda zırlap da qaytarsınız, silap da qaytarsınız. yangadan speakerlar kelib angamani davom ettirgan mumkin. Bizning vaqt chekli. Ondan vaqt qoldi. Ilgari sizning aytasiz fikrlar qolmadimi? Kitob bo'yicha Kitap boyunca нәрсәләр әйтәбез, нинди Колгали, нинди милләттә булды. Нинди милләттә булмаса да, ул яшәде Булгаристанда. Ул безнең болгар кешесе, татар кешесе. Чөнки ул иң
өзінің тұрмышын береді, қоздырды. Анар енді дұрыс сөздер сіз айттыңыз. Біз ұнатмасқа тиіш ата-ана бабаларны, бірінші оқытушыны, бірінші врачны, біздің туғанларны кім бізге кеңеш берген, ярдәм еткен. Біз әні хәтерләсәк, біз енді кіші болабыз, и біз оңышлы болабыз. Мына шуны айтасым келеді. Рахмат бик зур. Альберт Ахмедович, әйтәсе килгән фикерләрегез калдымы? Бір-екі сөз айтып кетесім келе. Біріншіден мен айтам, біз сентябрь айында Алла берсе, бек матур етіп Урал 7-ші тапқыр форум төбекшілерін өткеребіз. Біздің пландар бойынша 2 күн Пермь крайында, 2 күн Екатеринбург Свердлов өлкәсінде, 3-ші 6-ші күннәр 5-ші Челябі өлкәсінде һәм Уфага шундай зур планнар бар. И соңғысын айтып кетесім келе, шушы күннәрдә Касым шәһәрендә без бик матур итеп конференция үткәрәбез. Ул Мөхлисә Бубига багышланган. Һәм аның исеме дәүләт, мәгариф, шәхес һәм ислам тарихы. Бу менә Евразияда дип шундай матур зур конференция. Шул конференцияда 4 секция була. Сессия дип әйтелә инде. 3-нче сессиясын без махсус Татарстан вәкилләре симпозиум формасында үткәрергә уйладык. Яның исеме булай булачак. Мин русча әйтәм, дөресрәк булсын. Роль татар-касимовского региона и Окско-Сурского междуречия в истории и культуре татарского народа и становлении российского государства. Мин неге бу узкий теманы алдым? Чөнки безнең әле тарихны бик яхшы белеп бетмибез. Төрле регионнарда татарлар ничек яшәгән, ничек аларның тарихы булган. Ни өчен мәсәлән Казанны алганда Көнбатыш татарлары катнашканының сәбәбе бар. Ике яктан да карарга кирәк. Шуның объектив аларның тарихын өйрәнү, ни өчен мәсәлән Касим дәүләте, ханлык 1682 елга кадәр яшәгән, Казан 1552-дә югалган, Кырым нигә 1780 елларга кадәр булган, аның да тарихы кызык. Чөнки күп дәүләттә булып, бер-берсе белән сөйләшәлмәгәннәр. Ул безне бердәмлекне күтәрү өчен шундый тарихи конференциялар, фестивальләр, очрашулар үткәрү төрле җирдә ул дөрес тә, чөнки бу конференцияда төрле төбәктән килүче галимнәр дә һәм төбәкчеләр дә булачак. Күп кешене алып булмый инде, үзегез аңлыйсыз, авыр хәлләр, финанс ягында да, ләкин мондый эшләрне алып барачакбыз. Һәм күп регионнарда менә быел гына Татарстанда 1100 еллыкка багышланган үзебез генә 15 чара үткәрдек. Чит регионнарда Тара, Свердлов өлкәсе, Челәбедә алар тоже 120-гә якынлы Азур вакыйгалар турында мин сөйләп тормыйм, сез аны булай да беләсез, Булгарда нәрсә булды. Шуның өчен сезгә тәкъдим белән чыгам, бик татар тарихын без әле өйрәнеп бетмәгәнбез, 5%-ында безгә яңадан күтәреп, үзебезнең милли тарихны, динне һәм бөтен тарихны өйрәнергә кирәк, һәм балаларга татар телен югалтмаска тырышырга кирәк. Менә бу очрашуларда без менә былтыр без Пензада менә мондай матур конференция үткәргәндә языки и культуры контексте исторического наследия столетия рождения Тениш Айтгам Рахимов безнең тюрколог. Безнең 6 секция булды. Шуның 2 секцияда конференция татар телендә барды. Бик матур аңладылар. Кайсы вакытта читтә яшәгән татарлар татарча белми дип дөрес түгел, аңлыйлар и өйрәнергә тырышалар. Рәхмәт. Бик зур рахмат сезгә. Эчтәлекле пресс-конференция булды. Тамам, рахмат. Әгәр дә сорауларыгыз калса, килеп аралашырга мөмкин.